Бүгін 23 апрель күнінен олда иғлан етілгенше Маяк газетасы редакциясында бір отна ішінде Маяк газетасына язылған газетаны оқушылар арасында бәйге үткәрәбез. Менә безнең үзебезнең гаиләбез исеменнән, Максат Кибете исеменнән бүгенге бәйгедә җиңүчегә менә шушындый агроспан дип атала бу. Рассадаларны бүгенгесе көндә каплар өчен шундый материал. Бу материал бик әйбәт әйбер, бүгенгесе көндә күп кеше ала, моны күп кеше куллана. Аны рассадалар өстенә ябып куйгачтын, аңардан яңгыр яуса яңгыр тамчылары керә, кояш җылысы керә, карлар, бузлар керми, кортлар керми. Моның астында бик матур итеп рассадалар үсә. Һәм инде көз көне дә моны ябарга мөмкин, чөнки көз көне помидорларга менә кырау төшә. Шушы агроспан белән каплап куйсаң, помидорлар өшеми, бозылмый, салкын яңгырлар да саклый, соңгы көзгә хәтле помидорлар моның астында кып-кызыл булып пешеп утыра. Менә бу агроспан турында тагын бер өстәмә кертәсем килә. Бу агроспанны бүгенгесе көндә менә теплица эчендә утырган помидорларга да каплыйлар. Кемдер менә иртәрәк ашар өчен теплицаның ярты ягына кыяр помидор утырта да, шушының белән теплица эченнән дә каплап куя. Чөнки һава шартларын белеп булмый. Һәр менә апрель уртасына 25 градус җылылык, июнь аенда да әшәке салкыннар булырга мөмкин. Шушы вакытта менә шушы агроспан утырткан кыяр помидорларыгызны бик нык саклап калачак. Ярты теплицага менә иртәрәк ашар өчен утыртылган кыяр помидор өчен шул хәтле кулай әйбер. Аллага тапшырып, хәерле сәгатьтә җиңүчене билгелибез. Бу атнада, бу бәйгедә 37 маякка язылучы катнаша. Хәзер шуның җиңүчене билгелибез. 25 саны астында язылган. 25 саны астында язылган Шакирова инициал А дигән бер победитель безнең. А бүгенге көндә җиңүче булды. Бу агроспаннан кулланыгыз, файдасын күрегез. Без сезгә чын күңелдән җиңүегез белән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек телибез. Еллар матур килсен, табигать шартлары матур булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын, исән-имин яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт Маяк газетасына. Менә шушындый чаралар уздыралар. Район халкын яратып эшлиләр. Бик матур коллектив, матур язмалар, газетка язылыгыз, менә башкаларга да тәкъдим итегез.